Эсемнісі сефирда яңалықлар шығарылышы студияда Руз Хабибулина алға таба қойбір темалар турында. Шәһәрдә шактыгына кар явып үтте. Жауаплы оешмалар вазифаларын ничек үти? Эльвина Андрова ачыклады. Авыл тормышын уңайлырак итү, халыкның яшәү шартларын яхшырту. Тукай районында үзара салу мәсьәләсе буенча референдумнар узды. КАМАЗ юбилейы уңайыннан яңа китап. Язучы 20 ел дәверендә КАМАЗ заводында хезмәт иткән Әлфия Сидыйкованың «Дөнья тәгәрмәче» дип исемләнгән әсәре дөнья күрде. Кышның беренче көне кар алып килде, аның белән бергә юлларда проблемалар да барлыкка килде. Якшәмбе көне шәһәрдәшләребез безнең телекомпанияның кайнар элемтәсенә тротуарларны һәм машиналар юлын сыйфатсыз чистарту турында хәбәрләр калдырган. Безнең иҗат төркеме әлеге уңайдан махсус рейд үткәрергә булды. Шәһәр юллары һәм урамнарының торышы нинди? Кар чистарту техникалары җитәрлекме? Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Беренче эш итеп безнең төшерү төркеме шәһәрнең төп проспектларына чыкты. Мәскәү, Сөембикә, Шулман һәм Хәсән Туфан проспектларында юллар чистартылган, урыны белән кар ята. Автомобильләрнең хәрәкәтенә бу кумачау итми, машина йөртүчеләр дистанция тотырга тырышалар. Тынычлык проспектындагы юллар чистартылганы күренеп тора. Шәһәр хакимияте матбугат хезмәтендә әйтүләренчә, узган төнне урамнарда 38 машина эшләгән, көндез исә техника саны 70-не тәшкил итә. Якшәмбе кар күп яву сәбәпле дүшәмбе иртәсе күп кенә машина йөртүчеләр өчен автомобильләрен чистартудан башланды. Кайбер шәһәрдәшләр әйтүенчә, эшкә бару юлда кайбер кыенлыклар тудырган. Шәһәр урамнарында кар чистарту техникасы күренмәгән. Чистартырга керек. Шәһәрне күбрәк машиналар булсын. Иртәнмәк эшкә барабыз, машиналар күренмәделәр, чистарта торган. Дороги в снегу. Все ездить тяжело, заносит. Әмне җәяүлеләрнең күбесен ишегалларындагы юллар торышы канәгатьләндерә. Тротуарлар чистартыла, автомобиль юллары яхшы хәлдә диялар. Юллар бик әйбәт, чистартып, убирает торалар һәр вакытта да. Справляется, все хорошо, чистит дорогу, убирается. А во дворах как? Во дворах пока нормально. Пока сильного же снега не было, пока все нормально. Сюжетны төшергән вакытта безнең телекамера объективына бер генә кар чистарту техникасы да эләкмәде. Әмма юллар торышы яхшы иде. Кыш әле башланды гына, шуңа күрә шәһәрдәшләр юлларда җәяүлеләргә генә түгел, автомобиль йөртүчеләргә дә уңайлы булыр. Коммуналь хезмәтләр вазифаларын тиешенчә башкарыр дип өметләнә. Кар чистартуга тендерны МУПАД предприятиесе отты. Нәкъ менә шушы оешма кышын шәһәр юлларын тәртиптә тотарга тиеш булачак. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолы шәһәр судында 31-нче комплекс җинаятьчел төркеменең бер әгъзасына карата кисәтү чарасын сайлау буенча утырыш узды. Тикшерү ачыклаганча, Шолыда яшәүче 20 яшьлек Эльчин Бәйрәм Әлиев 2019 елда җинаятлар кылу максатыннан җинаятьчел төркем оештырган. Суд нинди карар чыгарды, бу хакта алдагы сюжетта. Эльчин Бәйрәм Әлиев 27 ноябрь көне 3 очракта балиг булмаганнардан акча таләп итүнең 3 очрагы буенча гаепле дип кулга алына. Ул иптәше белән зыян күрүчеләрдән 5 меңнән алып 11 мең сумга кадәр акча таләп иткән. Имеш әлеге сумма җинаятьчел төркемнән чыгу мөмкинлеге бирә. Обоснованность подозрения в совершении инкриминируемого преступления подтверждается показаниями потерпевших, а также иными материалами уголовного дела, совокупностью достаточных доказательств, в том числе показаниями опрошенных лиц. Бәйрәм Әлиев гаебен танымый, хукук саклау органнары тарафыннан миңа карата басым ясалды ди. Адвокат судтан клиентына карата иректән мәхрүм итү белән бәйле булмаган кисәтү чарасын билгеләүне сорый. Я вину свою не сознаю, я этого не делал. Я работающий, женатый человек. Элегрәк Бәйрәм Әлиев авыр җинаять кылган өчен хөкем ителгән булган. Азат ителгәннән соң хәл уңай якка үзгәрмәгән дип раслый тикшерүче Хараскин. 31-нче комплекс җинаятьчел төркеменә 14 яшьтән алып 17 яшькәчә яшүсмерләр кергән. Основным видом преступления являлись кражи продуктов из магазинов. А в тот момент, когда они совершеннолетние отказывались совершать кражи, им начинали поступать угрозы. Хәзерге вакытта тикшерүчеләр банда эшчәнлегенең яңа эпизодларын ачыклый. Эльчин Бәйрәм Әлиевка Россия Федерациясе җинаять кодексының 163-нче маддәсенең 2-нче өлеше буенча алдан килешү буенча бер төркем затлар тарафыннан янап, акча таләп итү буенча гаеп белдергән. Может скрыться от предварительного следствия, угрожать потерпевшим свидетелям, так как имеет определенный преступный авторитет. Кроме того, установлено, что какими-либо заболеваниями, препятствующими его содержанию под стражей, не имеется, в связи с чем ходатайствуем перед Набережно-Челнинским городским судом об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу сроком на 1 месяц 28 суток до 24 января 2020 года. Суд тикшерүченең үтенечен канәгатьләндерде. Бәйрәм Әлиев бер айда 28 тәүлеккә тикшерү изоляторына ябыла. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Тукай районында үзара солым буенча референдумнар дәвам итә. Бу якшәмбедә алар Кече Шилнә, Илбухтина, Белоус, Ильичевский, Апушка авылларында үтте. Сайлау пунктлары иртәнге 7-дән ачылды. Бистәләрдә һәм авылларда яшәүчеләр үз авыллары өчен билгеле бер сумманы үз теләкләре белән бирергә риза булу-булмавын хәл иттеләр. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Кече Шилнә авыл җирлегендә якшәмбе көнне тавыш бирү өчен 4 пункт ачылды. Шуларның берсе Кече Шилнәдә. Аны мәктәп бинасында оештырдылар. Участок иртәнге сәгать 7-дән кичке 8-гә кадәр эшләде. Быел бер тапкыр түләү суммасы узган елдагы кебек үк 1000 сум итеп билгеләнгән. Татарстан бюджетыннан җыелган һәр сумга өстәмә 4 сум акча бүлеп биреләчәк. Бюллетеньдә нибары 2 пункт бар иде. Әйе яки юк. Бу авылның рәткә килүенә без бик шат бит инде. Шулай җыелып торсын, нәрсәдер эшләнеп торсын. Быел менә Ленин урамы бик әйбәт итеп ясап куйдылар безнең. Без аңа бик куанабыз. Население участвует в референдуме, активно принимает участие. То есть программа референдума видно, что сделали у нас и дороги асфальтировали, и освещение сделали по деревне. Населению нравится. Үзара салым буенча программа чыннан да район үсешенә ярдәм итә ди Кече Шилнә авыл җирлеге башлыгы Адель Даутов. Узган ел әлеге программа ярдәмендә 5 балалар мәйданчыгы һәм 2 километр юл төзекләндерелде. 400-гә якын урам уты баганалары куелды. Ел дәвамында без бу программаны аңлатып халык белән очрашып йөрибез, район җитәкчеләре белән үзебез дә очрашулар үткәрәбез һәм шул вакытта безгә кешеләр үзләре әйтеп куялар. Мәсәлән, кайсыдыр авылда юллар юк икән, без юлларны күз алдында тота башлыйбыз инде. Кайсыдыр авылларда ут җитмәсә, без светильникларны планируем һәм күп кенә җирдә, мәсәлән, су җитмәгән очракта біз скважиналар, я водонапорный башняларны куюны планлаштырабыз. Кече Шилнә авыл җирлегендә үткәрелгән тавыш бирү нәтиҗәсендә үзара салым өчен референдумда катнашучыларның 71% тавыш бирде. Димәк, авылны төзекләндерү программасы дәвам итәчәк. 18 яше тулмаган кешеләр, 1-нче һәм 2-нче төркем инвалидлар, Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм ялгыз карт гражданнар түләүдән азат ителәчәк. Узган ел үзара салым программасы буенча бирде 3 миллион 400 мең сумга якын акча җыелган. Татарстан Республикасы бюджетыннан финанслауны да исәпкә алып, бу сумма берничә тапкыр арткан. Быел ул ким булмаска тиеш. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. КамАЗ юбилейы уңайыннан яңа китап. Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Әлфия Сиддиқованың «Дөнья тәгәрмәче» дип исемләнгән әсәре дөнья күрде. Әлеге китап автобиографик материалларга нигезләнеп язылган. Әлфия Сиддиқова үзе дә 20 ел дәврендә КамАЗ заводында йөк тиягеч машина йөртүчесе булып хезмәт иткән. Хәзер исә ул безнең коллегабыз. Мәйдан журналында хәбәрче булып эшли. Язучы белән Мәрьям Файрушина очрашты. Октаныш районының Күҗәкә авылында туып үскән Әлфия Сиддиқова 1975 елда КамАЗ төзелешенә килә. Авыр эштән курыкмыйча 18 яшьлек кыз двигательләр заводына урнаша, аннары автомобильләр заводында көч куя. Йөк тиягеч машинасында йөртүче булып Әлфия ханым 20 ел эшләгән. Заводның күтәрелүе, беренче КамАЗларның конвейердан төшүе, ул инде гомер буена күңелдә калган истәлекләр, яшьлек безнең һәм инде менә еллар давамында күңелдә йөргән бер китап булып дөнья күрде дисәм дә була. Әлфия Сиддиқова күпләргә шагыйрә буларак таныш. Әлеге повесть исә үземне яңа жанрда сынап карау мөмкинлеге дә ул дип уртаклаша язучы. Мәйдан журналында мин февраль аеннан гына эшлим һәм шушы коллективка килеп эләккәннән соң беренче күләмле проза әсәремне яздым. Аларның киңәшләре миңа бик нык ярдәм итте. Китапның редакторы Чаллы язучылары берлеге рәисе Фокил Сафин. Бу әсәр үзенең реалистик рухы белән укучыларга кызыклы булыр дип билгеләп үтте ул. Әлфия Сиддиқова иң беренче хезмәт юлында, тормыш юлында КамАЗда башлаган. Аның шуңа күрә язган әсәре бу «Дөнья тәгәрмәче». Бер яктан ул документаль кебек, чөнки анда тормыш материалы. Икенчедән инде ул авторның фантазиясе белән дә бик нык өйрәтелгән без инде без әдәби телдә. Ул шул ягы белән безне бик нык ышандыра. Әлфия Сиддиқованың күңел тарихы, биографиясе кебек үк бик бай, иҗат итүче әсәрләрен әле алда дип бүлеште Чаллы язучысы. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.
3 по 6 декабря в ВЦ «Экспокама» состоится выставка шуб «Город Пятигорск», «Мутон», «Норка», «Дубленки». Акция «Сдай старую шубу и получи до 15 тысяч рублей при покупке новой». 4 декабря в зале имени Сары Садыковой легендарный Владимир Кузьмин. Справки и билеты на сайте всеконцерты.рф и по телефону 368 768 12+.